Assalamu alaikum, qadrli dostlar. Мен Исхакова Разина, Баймак районы Талкай авылында туган. Миңа 9 яшь. Әпериттенме балам? Авторы Шәмсия Яһангирова. Әсекәем искә төшкән һайын, колагымда сыңлай гел һаман. Аузыңа шайтан инер юкка. Әпериттенме һин балам? Шайтан дигән күздән уттай куркып, ысынга алып әсәм әйткәнде. Бер генә лә түгел, 100 мәртәбә әйтәйнем Аллаһу әкбәрде. Шул Аллаһу менән гомер иттем. Ул һәм кызымды ла үстердем. Яндәренә иман нуры һалып, яндәргә килтереп еткердем. Хәзер инде улар да әперитә, шөкер диеп карап торалам. Ә кулакта һаман әсә һүзе. Әпериттенме һин балам? Ашап бөткәс, устарыма карап, сүрә кабатлайым дәганан. Әлхәмдүлиллаһи ләзи әтгамәнә ва сәкәнә ва жагана минәл муслимин. Амин. Аллаһу әкбәр диеп, табын яныннан мин кузгалам.